Хәерле көн, хөрмәтле Иванович, хөрмәтле җитәкчеләр. Атна дәвамында безнең сөт динамикасын карап үтәбез. Сөт җитештерү безнең слайдтан күренгәнчә кызыл зоналар күбәеп баралар. Алдагы көнне көн оранжевый фонда күренә, ә ай башыннан кызыллар инде безнең нигез хуҗалыгы минус 65 не бирә, Чишмә хуҗалыгы 169-ны, Нурбаян 335, Ташкын 170, Актаныш агрофирмасы шактый киметте, Наратлы хуҗалыгы 257, Тамыр 280, Алга 67, Саф 315, район буенча 200 2697. Бу бик зур сан булып тора. Фермер хуҗалыкларын исәпкә алган вакытта безнең 3538 килограмм ким. Алдагы ел белән чагыштырган вакытта плюс бар. Теге ун тонна плюс уже безнең 8800 гә төште. Бер сыерга сөт җитештерүне карап китсәк тә безнең 32 ләр бар иде инде безнең. Бер сыерга хәзер ул саннар безнең 26 да 7 гә төште. Агрофирма Чишмәнеке дә 22 дә 5, Әнәк 22 дә 4. Башак, 22 дә өч, Чишмә, 21 дә тугыз, Нурбаян, 19 да өч, болар әле безнең яшел зонадагы хуҗалыклар. Калганнарыныкы инде безнең, астагыларыныкы Үтәш район күләменнән түбәнрәкләр. Һәм товарлылыкка карап китсәк, соңгы баганага 93 тән алып безнең 61 гә кадәр разница белән сөтнең товарлылыгы. Алар Әнәк фирмасы, алар безнең яшел зонадагы хуҗалыклар, сөт сату буенча 100 проценттан артык булып торалар инде. Йөздән кимрәкләр, Актаныш агрофирмасы, Нурбаян, Таң, Наратлы, Саф, Тамыр, Спейска, Агыйдел, болары безнең уже 100 проценттан түбән, уртача районнан түбән дигәнне аңлата торган. Өч тонна ярым плюс бирә башак хуҗалыгы. Әй, башак плюс. Илүс молодец, молодец, баш, башлангычын әйбәт, шул типны югалтмый алып барылса, әйбәт, әйбәт, Илүс. Так. Җәйләүләр, алда слайдны куй. Җәйләүләр буенча безнең Башак кайтып җитмәде, чөнки анда ремонт бетеп бетмәде әле безнең. Наратлы хуҗалыгында ремонт бетсә дә, ике фермасы, ике җәйләве кайтмаган. Нурбаянныкы көннәр суытты, кайтырлар инде бүген иртәгә. Алга хуҗалыгыныкын үзебез кайтармыйча тотабыз. Аның дояркалар яхшы үткәрәбез дип торабыз һәм Экономның ике фермасы бүгенге көндә генә үк әле кайтып җитмәде. Дояркаларга уже салкын безнең. Иртән баручылар уже зарланалар. Иртән барган дояркалар, аңа күрә тиз арада кайтаруны. Алмаз, нигә кеше интектерәсең? Алмаз. Сабир. А? Җабыштар исемен җәйге лагерьда. А, сине. Сентябрьдә, сентябрьдә лагерьда сөт саумыйлар. Бер вакытта. Алдырма. Сентябрьдә август инде, август 15-е. Аны кайтарасы терлекне кайтарып бетерә киләбез. Шуңа күрә әйтмәбез. Кайтарасыларыгыз кайтарып бетерегез. Бу лагерьда кеше интектермәгез. Шулай дип кенә бәя бирергә кирәк бүгенге көндә. Так, әйе. Сайт безнең бөртеклеләрне җыюны 185 мең тонна белән тәмамладык. Безнең бүгенге көндә Саф хуҗалыгының җир трасса мәйданы калды 70 гектар, Чәйнә егетенә эшләделәр, Эконом хуҗалыгында карабодай белән бергә 150 гектар һәм Әнәк агрофирмасы зур темп белән эшли инде, 1200 гектарлап рапсы калды. Бөртеклеләр җыю буенча. Салам җыю дәвам итә. Соңгы атнада салам җыю безнең оешкан төстә барды Рәгәй Имамович. Юл буенча йөргәндә, сайлауларга барып йөргән вакытта күргәнсездер, салам ташу яхшы гына оешты. Ну, әле ташылмаган, кысылмаган саламнар күп. Бер үк хуҗалыклар әйбәт кенә оешып җыеп бетерделәр, икенчеләр әле игътибар итмиләр. Бу саламнан котылырга кирәк була. Кайбер хуҗалыклар инде безнең хәзер сиптереп тә йөриләр. Турагачлары белән чыгып, кайберәүләре ташыйлар, туратып ташыйлар. Но саламны басуны эшкәртеп булмый, ипле басуны эшкәртеп булмый. Көзге чәчү бүгенге көндә безнең 12841 гектарда башкарылды. Бүгенге көндә чәчүне дәвам итә безнең Чәчәр җирләнгән җәмгыяте, Эконом хуҗалыгы, Алла хуҗалыклары. 13 меңгә тутырып булыр дип уйлыйм инде чәчүне. 18670 планлаштырылган иде. Безнең эшкәртелгән җирдә, көзге чәчүгә әзерләнгән җирдә бетеп килә. Калганы безнең исәпкә өстәлде. Сводканы карап, үзегезнең арткан гектарларыгызга аптырамасагыз иде, хөрмәтле җитәкчеләр. Төп җир эшкәртүгә килгән вакытта безнең төп җир эшкәртүне тоже яшел-кызыл зоналарга Без узган елга караганда Быел да чыкмады терлек азыгында, перекосларында кайсы да хуҗалыкларның. 2 ел гына түгел, 3 еллык ризыклары да бүгенге көндә әзерләнгән хуҗалыклар бар безнең. Зернойларның площаден карарга кирәк, и озимой кленны безгә барыбер сиворат белән көйләргә кирәк. Алга таба. Уйлай торыгыз, фикерләрегез, аңа әйләнеп кайтырбыз әле без. Моның буенча без Кыестада терлек мәйданы буенча терлекчелеккә игелгән мәйдан буенча югары гектарлар белән торабыз, шуңа уңыш җитә. Анда әйме? Әйе. Теге процент әйме күп тора? Соотношение безнең. Шулайдыр, әйе, шулайдыр. Моның буенча Күп безнең, күп. Абдрахманов анализ ясап китте. Шуңа игътибар итәсе. Пока менә бер 50 бар инде. 50-гә чыксак нормальный. Мин исәплим, бүген 47, менә где-то 2000, 3000 әле безнең. Рәхәтләнеп эшләргә мөмкинлек бар. Зернойларның мәйданын арттыру буенча дип әйтәм. Шуңа күрә карап бетерегез бу буенча. Озимой 13 мең где-то да. Озимойны тоже әкренләп безгә арттырырга кирәк инде. Аның өчен бүген әзерләргә кирәктер инде, структурасын карарга кирәктер инде. Быел бит инде явно показал, бер 2 ел килә инде, быел гына түгел вообще-то. Озимойларның уңышы бермә-бер артык. Күреп торасыз. Яровая пшеница где-то 35 белән бетте безнең, да? Пай это шул тирә була инде. Көзге бодай 51 белән. Көзге бодай 51 белән бетте инде безнең. Шуңа күрә аермасы бар бит инде бүгенге көндә. Ну, эшләргә кирәк, эшләмәгән берсендә дә ни юк. Әйбәт, бер төшәсенме. Булган озимойларны әйдәгез карыйбыз. Озимой пшеницаны әйдә подкормить, әзерлик. Әйбәтләп кышкы атуга кертеп җибәрик. Булган мәйданнан максималь уңыш алырлык булса инде. Озимой көзге бодайны әйтергә кирәк. Шуңа күрә әйдә әзерләгез буларны. Әзерләгез. Ни, шытымнар начар түгел икән, әйме, шытымнар нормально. Менә тагын яңгырлар була, безнең соңган чәчелгәннәргә дә шулай алгач. Нормально, без шытымнар алабыз сезнең белән. Ну, әйдә кышка әзерләп кертеп калдырыйк без озимойларны сезнең белән. Шуңа күрә структура буенча безгә киләчәккә әзрәк үзгәрешләр кертергә кирәктер дип исәплибез. Так, дальше. Төп җир эшкәртү безнең бүгенге көндә 23700 гектарда башкарылды. Район буенча 41% тәшкил итә. Эшкәртәсе калган була торган мәйдан 33766. Соңгы атнага анализ ясап киткән вакытта атна дәвамында 6507 гектар җир эшкәртелде. Бер көнгә 930 гектар туры килә. Һәм тагын бер кызык сан, бу темпта эшләсәк инде без көнгә уртача тапшырдык та, кайсы хуҗалыкка ничә көн кирәк, әзрәк игътибар итсәгез иде. Зәпне бетерергә. Зәпне бетерергә без монда хәзер көннәрне карап китсәк, декабрьләргә калган хуҗалыклар бар, ноябрь урталарына. Бу вакытта зәпнең сыйфаты калмый инде аның. Так. Нәй, тирән әйтеп эшкәртүне сез аерым алып барасызмы? Бара, сотка гектары бара, аны ташламыйбыз. Тирән әйтеп эшкәртү безнең әйбәт кенә оешкан төстә бара ул, сыйфаты да нормаль. Дискаторлардан китәргә инде, без алда бирмәйбез. Уңышның югары уңыш алган хуҗалыклар безнең үзләре үз эшлиләр инде аны. Тирән эшкәртү. Кирәк, кирәк. Тирән әйткәчсез булмай, ансын инандык бөтенебез дә, шулай булгач чиратлаштырып алып карарга кирәк. Дөрес әйтә, теге дискалардан гына совсем китәргә кирәк ансы, лапалы дискаларсы ничек дип атала? Ансы нәрсә дип атала, Нафис? Комби-агрегат. Комби-агрегатлар и тирән әйткечләр инде безнең. Ну, кострилар инде, элек ни белән әйтсәк. Ну, комплекста икенчерәк инде. Шул лапсы да, и шул вакытта дискасы да булган агрегатлар һәм безнең тирән әйткечләр. Шулар белән эшкәртеп чыгарга кирәк. Пока түгән безнең 41% район буенча. Әйе, и агрегат яңарту буенча да шушы вакытта алып калмасак, яңа алынмый инде ул. Булган бәясе зур егетле тракторга 1 миллион, миллион ике йөз тирәсе. Бу Россия җитештерелгәннәре, чыдамраклары 2-гә якын. Энергонашный тракторларны яңа агрегатлар белән тәэмин итәсе була. Ә бу Восток эшләгән ПРБ агрегаты, ул слабыйрак бит инде, аны үзе дә белеп торасыз. Безнең силос салу кампаниясе башланды. Точно, кукурузны сала. Кукурузны сала башладылар. Кемнәр? Кемнәр? Башак, Наратлы, Актаныш аграр фирмасы 2 бригадасында башак җибәрде. Менә монда шәгенә килеп чыккан хуҗалыкларның фотолары бу. Суга агып тормый, таптаган вакытта да. Шуңа моңа игътибарны арттырып, вакытында башларга кирәк була. Силосны башларга кирәк, егетләр, давай. Менә күрәсез, 3 хуҗалык, да? 4 хуҗалык, 3 хуҗалык. 3 хуҗалык. Әйе, башлады. Ни? Орлыкка кайчан? Кайчан керәсез орлыкка? Иртә әле. Иртә әле, әйме? Соңрак, әйме? Иртә октябрь чыккач була булса, без аның силоска бетереп, кире без суктыра. Бөртек әле сытылып тора инде, кичә кәшәкәннәр сындырып сындырып карадым мин. Әле нәрсә бар аларның. Әйе, дальше. Безнең 12-сендә ярминкәләр башланды. Шимбә көнне безнең барырга тиешләр иде бит инде. Башак, Алга, Чишмә агрофирмасы, Наратлы, Нур, Әнәк хуҗалыклары, агрофирмалары. График җиткерелде барыгызга да, әмма безнең бу ипподром мәйданына Әнәк агрофирмасы гына барды ите белән. Һәм безнең фермер хуҗалыклары бардылар инде. Кәбестәләр, бәрәңгеләр, кишерләр белән. Кемнәр бармады? Безнең Башак, Алга, Чишмә агрофирмасы, Наратлы, Нур хуҗалыклары күренмәделәр. Кемнәр бармаган арасыз бернинди нисез. Так что ул теге ни генә түгел, безнең теләк кенә түгел, президент тарафыннан куелган бу эш, бөтен районда катнашанда. Бернисез, шулай булгач әнә Әнәк агрофирмасы барган, Башак, Алга, Чишмә, Наратлы, Нур хуҗалыклары 26-сына әнә әзерләбез. Вот шул. 16 сентябрь көненә Алга хуҗалыгының җәйләвендә терлекчелек буенча конкурс үткәрү планлаштырылды. Башка еллардагы кебек теге дояркалар ярышы гына түгел бу. Дояркалар ике категория белән: фельдшерлар, зоотехниклар, технологлар һәм баш мал табиблары чакырылалар монда. Барысына да сораулыклар әзерләнде, урыннар әзерләнде. Зоотехниклар ни дәрәҗәдә рацион төзи белә микән, шуны күрәсем килә минем. Бит врачларның аларның салынган инде үзләренең ни бар аларның структурасы ничек аларга бәя биреп була. Оператор машинада, осеменаторлар прямо урында шунда. Бер генә хуҗалыкта катнашмый калмасын. Давай әзерләгез ниләрне. Сезнең өчен дә кирәк ул. Теоретик яктан да карасыбыз килә, и практик яктан да ни дәрәҗәдә алар.